Ondan бик көп yıllar элек кичкене генә бер бистәдә бик хөрмәтле, тапкыр һәм сабыр тимерче яшәгән. Ул укытучы да булган. Укучыларын тимер эшенә генә түгел, тормыш зирәклегенә дә өйрәткән. Саллы тәҗрибәсе белән дә уртаклашкан. Укучылар да бик яратканнар үзен. Аның остаханәсе кунаклардан, шатлыклы авазлардан бушап тормаган. Көннәрдән бер көнне мәкерле, көнләшүчән укучыларының берсе уйга калган. Укытучыбызның дөньядагы һәр сорауга да җавабы бар микәнни? Ул белмәгән, аңламаган бер нәрсә дә юк микәнни соң? Шушы сорауына җавап табу өчен егет бер хәйлә уйлап тапкан. Балында уйнаклап очып йөргән күбәләкне тоткан да, ике уч арасына яшереп, укытучысы янына киткән. Укытучым, минем учымда күбәләк бар. Ул тереме, үлеме, шуны белә алырсыңмы дип көлемсерәгән. Ә үзе, үле дисә, тере килеш күрсәтермен, тере дисә, кысып үтерермен дип уйлаган. Тимерче карап-карап торган да, барысы да синең кулыңда алан дип җавап кайтарган. Бер патшаның бик ышанычлы бер табибы булган. Тора баралар шуның кадәр якынайганнар ки, жан дусларга әверелгәннәр. Үзара киңәш табыш итә торган булганнар. Балалары да бергә уйнап үскән. Тормышларын бер-берсеннән башка күз алдына да китерә алмаганнар. Бер-берсе өчен җаннарын бирергә әзер торганнар. Буларның дуслыгына көнләшкән бер вәзир аларның араларын бозарга уйлый. Гади бер табиб патшаның иң якын дустына әверелү аның бик ачуын китерә. Бик көнләшә. Патшаның дәүләт эшләрендә үзенең киңәшләренә колак салуын тели. Патша даруны бары табиб дусты кулыннан гына эчә торган була. Ул бары аңа гына тулысынча ышана. Моны белгән вәзир патшаның авырып киткәнен көтә дә яшерен хат яза. Табибыгыз сезне агулап үтермәкче була. Ул даруны эчә күрмәгез ди. Хатны алуга патша гаҗәпкә кала. Ул арада түгел, дару тоткан табибы да янына кирип җитә. Патша икедә уйлап тормый даруны эчеп җибәрә. Дустының кулына теге хатны тоттыра. Аны укыгач, табиб шакката, маңгайына салкын тир бәреп чыга. Падишаһым, шушы язуны укыганнан соң да һич шикләнми даруымны ничек чалдың ди ул. Иң якын дустыма шикләнеп яшәгәнче, үлүең мең артык ди патша. Моңарчы шанышымны какшату өчен ялгыш гамәл кылганың булмады. Шулай булгач, нишләп әле дошман сүзенә ышанып, жан дустымны үпкәләтим дип җавап кайтарган.